Көзілер көңел күзгісі. Көзілер fikir yüzağına söz aşkışı. Canlı söylem, ihlas aralaşıp, көзге көз қарашып тапшыруында. Ялқынланып тұрған матур күзге кірдік. Яфрақлар қыштырдау тауышлары құлақта алдан шыбырдап тұрасыман. Тизден құшлар кете башлар. Әйе, құшлар кете де қайта. Біздің елларыбыз, ғымырлер гіне қызғаныш ки кере қайтасы yok. Әнә шул узган бик күп еллардан кайткан кышлар кебек безнең белән бергә булган һәм бүген генә телеэкраннарга киләнгән телевизор караучыларыбызга кайнар сәлам юллыйм мин, Зифа Нагаева. Без башлыйбыз. Мизгелне ачабыз. Туган телдә күзгә күз карашып тапшыруның бу мизгелдә беренче чыгарылышы. Ә кем булыр геройы тапшыруның дисездер. Мин аның хакында сүз алып барганда, бер сүз белән генә менә ул кем дип әйтә алмадым хәтта, дуслар. Таныштырасым килә якыннан. Тапшыру барышында шул кадәр күңел байлыгы, ихласлыгы җанга май булып ятканына ышандырып калам. Аның күңеле белән сөйләшкәндә мондый фикерләргә тукталдым. Язмышның миңа бирелгәнен мин иңнәремдә алып барырга тиеш. Тиеш кенә түгел, барачакмын. Язмышым дип, гомерем дип янашакмын, үз юлымны табачакмын. Бу юллары аның контакт шелтәрләрендә уелып куелган. Светлана Насырова, күп кырлы талант иясе, шәхес, бик мөләем ханым дип әйтәс килә. Сәлам юллыйк үзенә. Хәерле сәгатьтә. Хәерле көн. Ишкере кәефләр. Аллага шөкер. Менә элекке еллардан белгән, коллегада булган, бик күп якларны безнең кабатлаган кеше буларак, таныш буларак, мөләемлегең белән тагын яктыртып җибәрү ниятеннән җиңел кулыңнан тапшыруны бу мизгелдә синең белән башлый әле Света. Аллага шөкер. 2003 еллар радиода кайнап эшләгән вакытлар, халык белән шул хәтле бердәм чаклар һәм коллегаларымның һәр берсе туганга әйләнеп өлгергән мизгелләр уртак булган вакыт аралыгы искә төшә. Коридорлар буйлап киләм, беравык син очрыйсың. Яшьлек бөркеп килә әллә кайдан, елмаеп исәнләшәсең. Һәр вакытта да ягымлысың, бер вакытта да игътибарсыз калдырмыйсың. Шул еллардан алып без синең белән радио дулкыннарында, анары телеэкраннар аша шул ук туган телебездә дә очрашып алу бәхетенә ирештек. Һәм моннан тышта синең сәләтеңә мичиттән генә турып сыкланучыларның берсе дә буларак сине тапшыруга чакырганмын. Бүгенгесе көндә кем ул Светлана Насырова дигән сорауга җавапны үзеннән ала башлап карыйк әле. Бүгенге көндә үзеңде үзең баһалау бәлки яхшыла түгелдер. Мин үземде профессиональ йырчы дип әйтмәйм, автор башкаручысы булһын. Йырдар авторы вакытында күңелгә килгән хисләрне йырдарга, көйләргә һәм шигъри юлларга һалучы. Үз бала әсәһе, риэлтор, банкеттар, төрле туйдар, мәҗлестәр алып баручы. Шагыйрә дип әйтәйек. Менә бер юлы гына әйтеп үткән һәр бер шушы фикергә уйдык кына тукталып үтмәй мөмкин түгел. Ә шулай да бу матур, шибәр кыз каякларда туды икән дип игътибар бирми калмаганнардыр. Әйдә туган якка киттек. Гафури районының Ташбүкән авылында туып үскәнмен. Гаиләлә 4 бала үстек. Апайым, 2 кустым, 2 кыз, 2 ул. Әнием безне бик зур тырышлыктар менән тәрбияләп үстерде, Аллага шөкер. Унан һоң Красноусол Башкорт гимназиясында укыдым һәм Башкорт дәүләт университетының Башкорт филология һәм журналистика факультетында. Унан һоң инде һезнең менән ысраштырган бәхетле елдар, Юлдаш радиоһының тапшыруларын алып бару бәхете тиде. Һуңнан БСТ каналында эшләнем, Туган тел каналында эшләргә Аллага шөкер насип булды. Тормышка сыккас Ишембайга күсеп киттем. Онда ла башкорт телендәге яңалыктар сыгарылышының баш мөхәррире булып эшләнем. Аллага шөкер, унан күсеп китеп инде юлымды бөтенләй икенче юнәлештә таптым, риэлторлык эше.
бу юлларны үтә-үтә син барыбер хыянат итмәгәнсең кичкенә чактагы хыялга. Иң зур хыялың бәлки чакта кем булу иде? Бәлки сакта йырсы булырга хыялландым дип әйтә алам микән? Бәлки сакта күптәрнең хыялы тормыштагы ысын барлыкка туры килмәйдер. Ысынлап та минең йырсы булырга хыялым бар иде, әмма 9нчы классты беткәндән һуң музыка училищеһенә Өфөлә һуңланык без. 9 июль бит килгәндә имтихандар беткән, документларны алып беткәннәр иде. Һәм шул елда Красноусол башкорт гимназияһы асылды. Шул гимназияга укырга кирип, 10-нчы, 11-нче тамамлаганда, 11-нче классты тамамлаганда миңа республика олимпиадаһында башкорт теле һәм әдәбияты буенча 1-нче урын алырга туры килде һәм мин автоматик Башкорт дәүләт университетына укырга индем. Укырга инер алдынан әлбәттә мине укытучым Фәридә Ихсановна ныклы әзерләне, сәнгать кешеһе, артист кешенең гаилә тормышы булмай, бик авыр, чөнки киске вакыттарда эшләргә кирәк, гастрольләрдә йөрергә кирәк, балаларыңа, гаиләңә вакытың калмай. Шуңа күрә артистларга тартым хезмәт, халык менән аралашып эшләй торган хезмәт ул журналистика. Ижад итә беләһең, һәләтең, талантың бар, Светлана үҙеңде журналистикала һынап каратыйны. Һәм мин уға шул тиклем рәхмәтлемен. Бүгенге көндә үҙемде иң тәүҙә яраткан өлкәм радио өлкәһендә, Юлдаш радиоһында алып барыусы булып эшләнем. Журналистика өлкәһендә үҙемдең юлдарымды ярдым. Әмма бына шул безнең бит инде хезмәт хакы бик әҙ. Шуға ярашлы, шул сәбәпле дип әйтәйек инде, үкенескә күрә журналистиканан китергә туры килде. Байрам көнең бүген, иң матуры үҙең, йөҙгә түгел меңгә бер генә. Маңлайыңдан үбеп, балҡып йәшәп йөйөп, яралғандар Хоҙай был ергә. Байрам бөгөн байрам, иң матур байрам, һиңә ҡарап донъя үҙе таң ҡалған. Балҡып тора йөҙөң, йырлап тора күңелең, яҙмышыңдан яҡты эҙ ҡалған. Менә мине борчыган сорауга үзең үк килеп җиттең дип әйтәсе килә, чөнки дә шул кадәрле сәләт белән тавышыңның моңы, тембр дип әйтергә кирәк, чөнки радио микрофоны ул сәхнә микрофоныннан да аерыла. Гәрчә ул барыбер микрофон булса да, бүтән үзенчәлекләре белән кабул ителгән иде синең тарафтан. Шуңа да акча беренче урынга килеп басмаса да, заманы шундый булып сиңа капкалар ачылган җирләрдән дә китәргә туры килде. Шулай бит инде. Һәм инде менә син шул аралыкта баксу дибез бит инде. Югары белемне тагын да камилләштердең. Монсы үзеңнең теләгең беләнме, әллә инде шул тагын да белемгә, камилләшүгә омтылулар белән бәйле булдымы? Камиллашуга ла бәйле һәм ысынлап та һөнәремде алмаштырырга кирәк дигән уй барлыкка килгәс, бына шул магистратурага укырга кирдем. Дәүләт идараһы академияһы дип атала бит инде. Былтыр укып беттем, Аллаға шөкөр, әмма ул социаль өлкәлә лә, дәүләт хезмәтендә лә эшләй торган кеше түгелмендер дип уйлайм мин үҙемде. Мин тап шунда эшләгән сакта үҙемдең бөтөнләй уйыма ла кермәгән, аңыма ла кермәгән юлымды, бизнесымды таптым бит инде. Магистратурага баруым ул пандемия вакытында, ысынлап та без өйҙәргә бикләндек. Мин тәржемә бүлегендә БСТ-ла эшләп йөрөйнем. Тәржемә бүлеге ябылды һәм бына Аллаһ Тәгаләнең биргән ошо күрһәтмәләре ул нимәгәлер ишара. Нимәлер файдаланырга кирәк. Әйтәйек, минең бит Зифа апай радио телевидениела бер касанда ла үҙемдең штатым булманы. Мин һәр вакыт кеше урынында эшләнем. Декрет урынындагы хатындың урынына килдем бит инде, һуңнан штаттан тыш эшләнем ошо тәрҗемә бүлегендә, һуңнан Сәләм телеканалында эшләгәндә лә минең штатым булманы. Менә булар барыһы Аллаһ Тәгаләнең миңа күрһәткән юлы. Ишектәр ябык икән, уны тезләнеп асудан, типкеләп асудан фәтуә юк. Коридор, тормыш коридорынан артабан бар, һинең өсөн дурырак, яктырак, киңерәк ишектәр асыласак. Ул Ходай Тәгаләнең күрһәтмәһе. Без уны кабул итергә һәм
шуга ышанырга тиешбез. Шуга ышану гына түгел, каршы килергә тиеш түгелбез. Чөнки югалтуыбыз ихтимал үзебезгә бирелгән тәгаенләнеште, үзебезгә бирелгән юлды, әгәр дә асылмаган ишектәрне тапай-тапай, без шунда вакытыбызны, гомеребезне күкрәп эшләй торган дәвребезне югалтабыз икән. Димәк, һиңә әзерләп куелган юлдан һин үзең ваз кестең, баш тарттың дигәнде аңлата. Бик үк әйтә алмыйм, җиңел генә хезмәт дип, риэлтор хезмәте. Моңа нидер этәргеш ясадымы тормышыңда, яки инде үзеңнең кулыңнан килгәнне аңладыңмы? Мин фатир алдым. Катлабандан тибез бит инде, төзелештән фатир алдым. Тап шул пандемиянан сыккан вакыттар ине ул. Банкеттарда эшләп йөреп акса тупланым, беренче иганәгә акса тупланым да. Тәүдә аксаны бит инде ул банкта тотудан фәтүә юк. Я инвестицияга һалырга кирәк, я күсемһез милеккә һалырга кирәк. Чөнки ул инфляция менән бергә үзенең кыйммәтен югалтмай. Мин тәүдә участоктар эзләнем. Участок алып куям да, һуңнан шунда бәлки йорт төзербез дигән уем да бар ине. Төземәһәк, хатырмын, барыбер үз кыйммәтен югалтмаясак дип уйланым. Әмма менә шул Өфе тирәһендәге социаль микрорайоннарда дип әйтәйек инде, йөрҙәр бит инде ул теге күмәк балаларга бирелгән, инвалид балаларга бирелгән һәм уны опека бүлегенән үткәрү авыр. 3-2 айга һуҙылып китә һәм минең 2 һайлаган участогымда шулай итеп яҙ еткәнсе отдел опеканан үткәрә алманылар хужалары. Бына булда Аллаһ Тәгаләнең миңә күрһәтмәһе. Әмере. Мин нишләптер менә асып караным да, Кузнецовский затондан нишләптер һайларга булдым. Инвестицияга дип алдым мин уны. Инвестицияга дип мәйтәм булган аксамды иганә итеп һалайым да, ипотека юллайым да, фатир алайым әле. Шул фатирды алган сакта бер башкорт риэлторы менән танышып китеп, ул миңа әйтте: "Светлана, был өлкәлә һез йырлап эшләй алаһыгыз" дине. Чөнки мин базарны тулыһынса өйрәнеп беттем, үзем өйрәндем. Кайһы йорт ниндәй төзелешкә карай, касан тапшырыласак, сифаты, гарантиялары, банкта уның гарантиялы хаклануы тапшырылганга тиклем һинең аксаңдың төзелешкә китмәенсә хакланып яту, бына шул нәмәләрен тулыһынса өйрәндем. Димәк, әлеге көнне дә без әйтә алабыз, бәлки кемдер мөрәҗәгать итәсе дә килер. Син бу хезмәт өстендә. Шулай? Мин бу хезмәт өстендә артабан дәвам итеп алып киттем. Һин ысынлап һин эшләй алаһың дигәндән һуң мин үземдән ниндәйдер көч туйдым. 3 ай буена укыным. Майда телевидениенан киттем. Июнь, июль, август укыным мин. Тап ошо юнәлештә һәм шул арала безнең бит инде банкеттар хезмәте лә ошо яйгы мизгел. Рәхәтләнеп акса эшләйбез бит инде. Кесадна, юма, шәмбе, якшәмбе банкеттарда йөрим. Калган 3 көнен өлгөрергә тырышам, кесаднала ла барып укып банкеттарга китергә. Менә шунда билем алдым да, сентябрьдан эшләй башланым һәм Аллаһка шөкер, бик тиз күтәрелдем, мин лидерга күтәрелдем, матур компанияларда эшләнем. Компанияларга, менә әлегелә баягы компанияларга эшләгән кешеләр, һине уратып алган даирә, һине уратып алган мөхит, ондагы аралашу, ондагы кешеләрнең кимәле һинең үтешеңә нык йогынты яһай. Һәм бына ошо риэлторлык өлкәһендә, күсемһез милек өлкәһендә уңышлы эшләгәндән һуң клиентларым күп, Аллаһка шөкер. Барыбер бит инде йырдарыбыз менән танылганбыз, әҙме-күпме исемебез халык араһында билдәле. Халыктың ышанысы бар. Мин социаль селтәрҙәрдә һәр вакыт халыкка асыҡмын, ихласмын, шуға күрә микән клиенттарым күбәйҙе һәм мин өлгөрәлмәй башланым. Өлгөрә алмағас, ярдамсылар ялланым. Әлеге көндә минең, Аллаға шөкөр, бернисә ярдамсым эшләй, менеджердарым бар, юристтарым бар, һәм алдағы яҡын киләсәктә үҙебеҙҙең офиста асып, айырым ойошма булып эшләргә ниәтләп торабыҙ. Барыһы ла Хоҙайҙың рәхмәтендә булһын инде, юлдарыбыҙ асыҡ булһын, Алла бирһә. Халык бик теге дәррәү ҡуптарылып ҡабул иттеләр. Ритайым, нинди маҡсатта ашылды һәм нинди ниәтләр белән алып сыҡтың бу шараларны уздырыуына һәм нинди нәтижәләр бирде бу сиңа? Бәлки бүген дә, әгәр дә эш хезмәт арасында ритайым бар икән, халык моны белергә тиештер дип тә уйлыймын мин. Был ниәт килеп сыҡты минең
Яшьтәр өсөн гел генә күңел асу саралары оештырыла. Без кайда бийик һуң дип миңа өлкән яшьтәге халык мөрәҗәгать итте. Апайдар, абзыйдар мөрәҗәгать иттеләр. Һәм мин моны ысынлап 40 яшьтән үткән, 50 яшьлек, унан да үткән, яшьлеген һагынган, яшьлегенең матур йырдарын, хатирәләрен барларга теләгән кешеләр өсөн ошо ретро ретаймды уйлап сыгардым инде. Онда башкортча, татарча караоке, төрле уендар, яшьлек йырдары сикләнмәй, башкортчаһы ла, татарчаһы ла, руссаһы ла, сит-ил музыкалары ла бар, чөнки һәммәбез дә яшь сакта сит-ил музыкаларына тиклем бейенек. Улар да бит һагындыра, уларга ла бейеһе килә. Килеп әйтеп заказ бирәләр, бына шул йырдарды куйыгыз әле шуларга бейек әле дип. Тимәк, ул халыктың рухи талабы һәм мин уны үтәргә тиешмен дип уйлыйм. Артабан дәвам итәмме, юкмы икәнен әйтә алмаем, Зиф апай. Әле минең алда ошо күсемһеҙ милек буенча бик зур пландар тора, офистар асыу тора бит инде. 3 баламды еренә еткереп лайыклы күтәрергә кәрәк. Банкеттарга ла заказдар килеп тора, бик күп алмайым, Аллага шөкер. Үземдең күңелемде канәгатьләндерерлек кенә алам. Аллага шөкер, заказдар бар, бик үземде өҙлөктөрмәй генә эшләйм. Синең ретайым аша танышып, кавышып, гаилә кырып киткәннәр булдымы менә шул өлкәнрәк яшьтәгеләр арасында? Бу бик кызыклы булырдыр тамашачыга. Әле бик мәгълүматтар юк, чөнки ул бик яшь проект, быел яй көне генә башланым. Яй көне башлауымдың сәбәбе кешеләр бит инде барыбер дискотекаларга, күңел асу биюләргә яй көне йөри. Әмма безнең халык авылдардан сыккан, райондардан килгән халык отпуск алу менән райондарга кайтып китә. Миңа бик күптәр әйтә, Светлана, яй көне үткәрмәй тор. Әйдә, уку юлы башлангас, яңа хезмәт юлы башлангас дип әйтәйек, дәвам итерһең тинләр инде. Рәхмәтлемен һиңә, ян һөйгәнем, ялмашымды гөлгә күмгәнгә. Күреп күлдәр туймас, һөеп күңел туймас, мөхәббәтем булып килгәнгә. Минең өсөн туган матурым һин, ялмашымда минең бәхетемдә. Гомер буе һине яшәтәһе ине, һөеп көнә күңел тәхетендә. Минең өсөн туган матурым һин, ялмашымда минең бәхетемдә. Гомер буе һине яшәтәһе ине, һөеп көнә күңел тәхетендә. Синең яшьлектән булган хисләрең бик хисле, шигырьләреңдә, җырларыңда чагылыш таба килә. Булган хезмәтләреңдә дә, кеше белән аралашуларда да мөхәббәт хисләрең бүгенге көнгә кадәрле таяныр хисләрме? Әллә синең яргаланулар булып, мөхәббәткә карашларың үзгәргән чакларыңмы? Төрле юлларың белән мөхәббәт турында бер тукталыш ясыйк әле. Аннар инде гаиләгә, гаилә хәленә килербез якынрак. Минең гомумән, Зиф апай, мөхәббәткә карашым, мөхәббәт кисерешенә карашым, ул егет менән кыз яки ир менән катын арасындагы мөнәсәбәт кенә түгел. Мин шул тиклем теләйм балаларымдың мөхәббәтле булуларын. Мөхәббәтле булу ул тормышты ярату, Аллаһ Тәгаләне ярату, ошо дөньяны ярату, тирә-ягыңды ярату, һине уратып алган кешеләрне ярату, һине яратмагандарны ярату, һинең ошо дөньяга тууганың өчен ярату, дөньяны ярату. Менә шул минең өчен мөхәббәт. Ә менә шынында инде хатын-кыз белән ир-ат арасында була торган мөхәббәткә килсәк, синең үкенечкә калган мөхәббәтләр булдымы? Гаилә корганчыга кадәрлек һәм яратып тормышка чыгулар булып, кагынулар булдымы? Һәм күңел кайтулар булдымы? Менә бу вакытта инде тында алмыйча зәңгәр экраннар янында һәм Зиф апаң да җавабын көтә инде. Бу сорауга. Был сорауга җавапты бик күптәр көтә, Зиф апай. Рәхмәт ошо тапшыруга килеп, ошо һорауды биргәнегез өчен. Чөнки социаль селтәрләрдә шәхсән бик күп һорап язалар, комментарийларда ла язалар. Минең тормышым менән, гаилә тормышым, шәхси тормышым, күңелем менән кызыксынулар бик күп. Әлеге лә баягы азмы күпме билдәле кеше булгангалыр инде шул матур-матур йырдар автор булганга микән дип әйтеп һалһам инде бигрәк үземдә зурлау булыр. Барыбер кеше әз генә белә бит инде, борсулалардыр инде, күптәр әйтә бит инде, әллә гаиләгезгә күз тидеме дип тә. Ә булай мөхәббәт яһәтенән һез мөгаен әйтергә теләйһегездер, мөхәббәт менән кордың гаиләне һәм ни өчен таркатырга туры килде дип. Мин был тәңгәлдә бик озак итеп тукталып торырга теләмәйм, вакланмайым, бысранмайым да, бысратмайым да, беркемне дә гаепләмәйм дә.
Ысынлап та шундай вакыйгаларга килеп еттек, 3 баламды ертип чыгып киттем. Бу шул кадәр аңлашылмаучылык яттымы арага? Әллә инде син көчле, күпме көчле булырга тырышмасаң да көчлерәк як җиңгәнгә булдымы? Бу сорауга мин үзеңнән башка җавап таба алмамдыр. Ул вакыйгаларды мөгаен да Азиф апай мин бергә яшәгән вакытта ук үткәнмендер ул авырлыктарды. Шуңа күрә бергә яшәү менән айрым яшәүдең мин бер авырлыгында, бер айырмаһын да күрмәйм. Нисек онда яшәгәнмен? Бында фатир алып китүемдә әйтәм бит, барыһы ла Аллаһ Тәгаләнең ниндәйдер бер күрһәтмәләре. Миңа участок эләкмәне, ниндәйдер проблемалар каршы сыгып тик тора. Ә фатир алырга юлдар асык. Фатирым тапшырылды, ремонт эшләнем, өйдән бер калак та алманым. Бөтенләй нисек бар шулай көенсә калдырып киттем, судлашып, даулашып, вакланып йөргем килмәне. Балаларымды ертим дә сыгып киттем. Минең тәүге максатым әлбәттә балаларның укыган гимназияларына, балалар баксаларына якын булуы булды. Тәүдә иптәшемде куәтләп караным, әйдә калага күсәйек, бында килеп кенә йөрербез. Эшеңдә бында калһын дип тә куәтләнем бит инде. Ул вакытта кайда яшәгән шуругыз? Нагаевала, безнең Нагаевала йортыбыз бар. Шулай итеп, Әле ул анда яши. әле ул анда яшәй. Әйе, мин уның бизнесын күтәргәндә инде бөтен халык та белә. Реклама. Мин үземде үткәндәргә һич кенә лә үкенмәйм һәм бына үземдең ошо тырышлыктарымды бер дә бушка булган дип уйламайм. Ул бит минең балаларымның атаһы һәм киләсәктә уның тагы ла уңышлырак, югарырак дәрәҗәләргә, югарырак һөдемтәләргә өлгәшкән абруйлы бизнесмен булуын теләйм. Балаларым бына безнең атайыбыз дип әйтерлек булһын. Шуңа күрә һалган хезмәтемде, куәтләремде һич кенә лә үкенеп искә алмайм. Мин бергә яшәгән сакта хатын-кыз буларак уны рухи яктан, мораль яктан, психологик яктан күтәрергә тиеш инем. Күтәрдем, әмма күтәрелгән кешенең күтәрелгәнде күтәрә алуы мөһим. Әгәр күтәрә алмаган икән, ул уның аң кимәле. Мин уның өчен җавап бирә алмайм. Әгәр дә без гаилә курганбыз икән, матур балаларым туганына, бәхетле шаян көләс балаларым булганына мин рәхмәтлемен. Шул балаларны эшләүгә эшкингән икән, шуга рәхмәтлемен. Артабан уны күтәре алмаганлыгына мин бит гаепле түгелмен. Мин аңа үпкәләй дә алмайм. Мин гомумән беркемгә лә үпкәләй алмайм. Гомумән кешеләрнең йөрәгендә үпкә, негатив йөрүтүләренә каршымын дип әйтәйек. Ул үпкә, негатив хистәре һинең үзеңде эске яктан емерүдән башка беркемгә лә файда килтермәй. Һин уны көне-төне әпәүләп, уйлап йөреп, кадерләп, киләсәгеңә юлдарыңды буаһың. Мысли материальны дип әйтәләр бит. Хүздең куәте, уеңдың куәте менән һин үзеңдең юлдарыңды ябаһың. Шуңа күрә үпкәләрде, негатив туйгыларны, рәнҗештәрде әпәүләп йөрүтергә түгел, позитив уйлар менән, әлбәттә ул теге гаиләнән китү еңел генә түгел. Ул сыгып киттең дә, ишекте яптың да, оныттың түгел. Ул әйләнә лә исеңә төшә, әмма шул вакыттарда һин позитив уйлар менән, Аллаһ Тәгаләгә рәхмәтең менән, ике аягыңда йөгереп йөргәнең өчен. Инде Ходаем коляскаларда йөргән кешеләр бар. Ике колың менән тотып хәләл ризыктарыңды ашаганың өчен рәхмәтле булырга кирәк. Ошо иртәләрдә уянып киткәнең өчен һинең яшеңдә бит, һинең яшеңә лә җитмәгән кешеләр бар. Тотып ризык ашар хәлләре булмаган реанимацияларда яткан кешеләр бар. Гомер буе хоть туктамай илаган балам булһын инде, хоть берәү булһын дип теләгән кешеләр бар. Шуңа күрә һау-сәламәт, бәхетле матур балаларым өчен рәхмәт. Ошо көндәремә yetkергән үткәндәрем өчен рәхмәт. Тормыштың миңа 40 ысул биргән юлдары өчен рәхмәт. Һанауҙары өчен рәхмәт. Уның мине үстергәне өчен рәхмәт. Әгәр ул миңа шул авырлыктарны бирмәһә, әгәр мин ысын катын-кыз буларак арка терәп кенә яшәгән булһам, таяныс тоеп кына яшәгән булһам, мин бүгенге көндә ошо юлдарды үзем ярмас идем. Шулай да социаль челтәрләреңдә төрле шигъри юлларга тукталдым. Син башка язучыларның да киң кулланасың.
жаныңа тең сүзләрен, фикерләрен бер җирдә язылган төштә булай дилә: ялгыз ушак түгел, җылылары уртак түгел, ялкын өстәп тормасалар, сарыфлана сабыр күңел. Синең шундый вакытың булгандыр, бу юлларга тукталырга кирәк вакытың булгандыр. Ялгызлык бит барыбер бәхет түгел дибез, һәм бу хакта психологлар да әйтә. Кабат кайту теләге юкмы? Светлана бу кадәр аң дәрәҗәсе белән дияр телевизор караучыларыбыз да акыллы фикерләрең белән эш балаңны ятим итмим дигән юлларны уйласаң да, аналык вазифаларыңны кабат кайтырга теләге булмасмы дип сорау куйсак. Зифа апай, бына юк. Мин гаиләне еңел гелпе генә тарката торган кеше түгелмен, төрле яктан уйлаганмын. Бүгенге көндә лә уйлап, үлсәп карайм һәм бүгенге тормышым миңа охшай. Балалар әтиләре белән аралаша. Балалар атайларын нык хагыналар, әмма теге тарафтан безгә карата әле үпкә. Әле ул балаларның хәлен дә белмәй, шылтыратмай да. Мин үзем алып барып йөренем тәүге вакыттарда, балаларның психиканы уйларга кирәк һәм еңел түгел бит инде балаларга китүе. Шуңа күрә улар бәләкәй булып калмайдар гомер буе. Улар үзләре аңлайдар, хыгымталар яһайдар. Һәм бына бүгенге көндә лә улар хыгымталар яһайдар. Без бит кайтып йөрибез. Мин үзем алып барып йөрим. Балалар һораһа, әтигә барабызмы дип һораһалар, мотлак алып барам. Мәдинәнең бер язмаһы бар ул. Нагаевага шул атаһына калдырырга дип алып китеп барган вакытымда шул хагынган вакытлар булгандыр инде. Дөньядагы иң тәмле ет минең атаемның күлдәгенең гестине. Мой самый любимый запах – это запах папиной футболки. А почему он мой самый любимый, Потому что он напоминает его запах, как мы раньше жили вместе, и он пахнет моим детством. И эта футболка пахнет таким домашним запахом. Родным, да? Да. И повезло то, что у нас есть Атейкина футболка в ванной лежит. Можно зайти в ванную, найти ее и нюхать своим прекрасным носиком. Не, своим прекрасным сердцем. Ходай Тәгалә шулай кушкандыр инде. Әмма бүгенге көндә әле 42 генә яшь була бит әле. Алда матур хыялдар бар. Аллаһка шөкер. Әйе, Аллаһ Тәгаләннән иртән уянганда, һаудар менән куенганда йөрәгемдә йөрткән матур хыялдарым, теләктәрем бар. Балаларымның язмышларына карата матур теләктәрем бар. Шуларның тормышка ашударын бик теләйм, кадерләйм, яшерәм, хаклайм, яман күзләрдән, яман һүзләрдән хаклайм. Әмма Зифа апай, бына 2 ел кайтаһыңмы, кайтмайһыңмы дип әйтсәләр, кайтмайым да һайлайм. Балаларны да уйлайм, аңлайм, улар да үсәләр дә китәләр. Миңа бит кеше менән яшәргә кирәк. Мин дә бит кемнеңдер газиз балаһымын. Кадерем бетте минең. Тормыш ул түзеп яшәү түгел. Тормыш ул киресенчә гаилә кураһың икән, бер-береңә ярдәм итеп, терәк булып яшәү. Син түзеп, тешен кысып торган бүгенге көндә яки дип торган хатын-кызга ни әйтер идең? Түзәргә кирәкме, яшәргә кирәкме, сакларга тырышыргамы? Мин инде бу очракта, бу якта алып баручы буларак, мин гаилә яклы булырга тиешмен. Мин күңелем белән дә гаилә яклы. Әле дә мин барыбер синең хисләрең дә яклы. Синең сөйләп утырсаң да мин әле сорауга җавап кына тыңлыйм, барыбер мин синең иптәшең дә яклы, балаларың да яклы. Ләкин бу сорауны да бирәсем килә. Түзәрлек булһа түзәргә кирәк. Кадереңде халып тапамаһалар, бәсеңде төшермәһәләр, бөтенләй ергә халып тапамаһалар, түзәргә кирәк, тартырга кирәк. Картайга сакылга ултыра бит ул дигән кешеләр дә бар, 60-ка җиткән сакылга ултыра бит. Но 60-ка җиткән сакылга ултыруына ни фәтүә? Балам тирән, телгәш, телгәш, телгәш.
Тормышыңны аңладым, көрәшеңне аңладым, сердәшләрең бармы? Сердәштәрем бар. Мин ихлас кешемен ул, асык кешемен. Ярык барабан тиләр инде мине. Рәхәтләнеп аралашкан кешеләрем бар. Мин ул кешеләрне үтенән үтә күрәм. Ерактан китеп барган җирләреннән күрәм. Янәш Серең сыямы? Хая, аңлаган кеше, минең дә әле шундай тормышка сыгып бетмәгән җирләрем бар, гамәлгә ашырып бетмәгән җирләрем, әдрәк сыйгылап ядып куйган инде. Сарыф итмә күңелеңде аңлай белмәгәндәргә дигән. Кадерлеккә генә күңелебезне без ир егеткә генә түгел, хатын кызга гына түгел, бына үткәнгә лә сарыф итәргә тиеш түгел бит. Энергиябезне калдырып китәргә тиеш түгел бит. Балаларыңны күзәтеп тә бик сокландым дип әйтәсе килә. Улың әйтә, шундый минем дә күзләргә яшьләр тыгылып куйды. Җигет кешедән шундый ишетергә, әни, әсәй, син минем мотиватор дип. Ә синең кем мотиватор тормышта? Мотиватордар мөгаен бына ошо өлгән яшьтәге әхирәттәрем дип әйтәйек. Күңелдәштәрем, сердәштәремдер. Мотиватордар тормышты һынауларны үтеп тә кеше булып калган кешеләр. Әйтәм бит, мин уларны үтәнән үтә күрәм. Уларда ялтыравык юк, уларда әллә кем булып кылану юк. Менә шундый затлы гына яшьтәсең. Бу яктан ни алмас идең теге якка чыгар өчен 50ләр ягына? Барыһын да кабул итәм. Үткәндәргә үкенмәйем, киләсәккә зур өметтәр тотмайым. Бүгенгем менән куанып яшәйм. Иртәгә ни буларын берәү дә белмәй, үткәндәргә үкенүдән бер фәтуә лә юк. Иҗатның киләчәге Светланың, шигырьләрең матур, җырларың матур, моң ятышлы күңелгә. Ни уйлыйсың? Зөһапай бигрәк әрелеп торган урыннарга тибегез. Без сынапта ошо балларны үстерү, эш, дөнья мәшәкать арасында минең тукталыштарым иҗатка бик һирәгәйде. Иҗат бит ул тыныс күңелде ярата, хиллекте ярата, рәхәтләнеп, дөнья менән, үзең менән аралашып утыруды ярата. Үзең менән гармонияла булуыңды ярата. Интервью үзеңдән үзең алуыңды фикерләрең менән уртаклашып, яйылып утырып иҗат итүеңде ярата. Фикерләр бар, алтынга тең фикерләр язылган битләреңдә бар шундый сүзләр. Шуларның берсе, ник инәлеп торасың, көтеп торасың, турда үзең эшлә. Яратмыйм үзен жәлләтеп җылап утырганнар дип яза Светлана. Был теге илап утыргандарды, мыжып утыргандарды яратмайым дигән һүз, ул бик күптәр шылтыраталар, бик күптәр, менә мин яздым бит инде, киттем гаиләмдән, башкаса соқынмагыз, тирә-якта шыбыр-шыбыр килмәгез. Асыктан-асык 2 тапкыр яздым. Мәгълүмат алдыгызмы, булдымы, тындыгызмы дигән. Чөнки тирә-яктан кайда һинең иптәшең, нишләп күренмәй, нишләп айрым киттегез дигән һораулар бик күп килә бит инде. Менә шундай язулардан һуң миңа бик күп кызлар сыктылар. Бик күп кызлар, атайһыз бала тапкан кызлар, шул тиклем кәмһетелеп яшәгән, загысһыз бала табып та, 2 бала табып та, һин әле миңа кияүгә сыгырга лайык түгел дигән хатын кызлар. Улар минем менән кәңәшләшергә генә сыгып әйме. Фатирдар алдылар, Өфөнән фатирдар алдылар, берәү Санкт-Петербургтан фатир алды, ярдәмлашып җибәрдем. Әгәр дә мыжып утыраһың, илап утыраһың, әмма үзең бер генә адымда бер эш кыйратмайһың икән, ниндәйдер максаттарга тотынмайһың икән, һин илап утыруыңдан бер фәтуә лә юк. Кемдеңдер һин энергияһын алаһың, хәбәреңде һөйләп, кайгыңды һөйләп. Ул кәңәште тыңлап, тотын да эшлә, кит. Бер генә тармакка тотынып алдың, алдыңда 40 тармак күренә. Бер сорау бирәсем килә. Менә бу четрикле. Син әйттең, китәр вакытта да алып китәм. Бәлки бәбәй алып кайтырмын дип уйың булган. Әлеге вакытта син кемнәргәдер киңәштә бирәсең. Менә кызларны әйттең. Син яңадан шулай алдыңа Аллаһ Тәгалә шундый ничек дип әйтим инде, үстеләгең белән әлбәттә шундый көнне китерсә, син ирсез бала алып кайтыр идеңме, бәбәй алып кайтыр идеңме? Алып кайтыр идем. Менә 2 юл. Атайһыз бала табу береһе булһын, икенчесе бары тик тормыш булһын, гомер. Менә мин бүгенге көндәйме, гомеремде, әгәр мин атайһыз үскән булһам, тәүбә астагфирулла, мин гомерде хайлар идем. Мин язмышта хайлар идем. Шуңа күрә, әгәр дә хатын-кызның күңелендә шундай теләк бар икән, бөтенебезгә лә лаеклы ир-егетләр бәлки җитеп тә бетмәс. Бала һөю бәхетләреннән мәхрүм калмаһындар һәм бер касанда ла үҙҙәрен кәмһетмәһендәр. Ә һеҙҙең һорауығыҙға мин яуап бирәм. Мин әле 42 генә йәшкә китеп барам. Аллаһ Тәғәләнән әгәр дә насип итһә, ҡабул итеп алам.
Хатын кыз гомумән иратсыз тормышта дөньяда бәхетле була аламы? Безне бит Аллаһ Тәгалә яраткан, аларны күрергә, алар безне күрергә һәм безгә кавышып бәхетле булырга. Мөхәббәт тә шунда гына сынала. Мөхәббәт хисләре дә шундый гына хисләр аңлашыла. Һинең үзеңде кабул итәргә кирәк. Мөхәббәт һинең күңелеңдә. Дөньяга карата күңелеңдә. Әгәр дә һинең бәхетең кемдәндер, ниндәйдер ир-егеттән тора икән, ул киттенә һин бәхетһез булып калдың дигән һүзме? Һин бер нәмәгә лә эш килмәгән кешеме? Йөрәгебездә лә инде. Йондыз кебек яйлып ятып йоклайбыз, уянып китәбез. Аякларыбызда йөгереп йөрибез. Бәхетебез үзебезнең күңелебездә. Әгәр дә һиңә ысын мәгънәле таяныс булырдай, терәк булырдай ир-егет булһа, һин үзеңде ысын хатын-кыз итеп, балалар тәрбияләп, гаиләлә, гомумән тормышта хатын-кыз итеп туеп яшәһең икән, бына шул вакытта барлыктың мин мәгънәһен тоям. Светлана белән хәбәрләшкәндә, сөйләшкәндә хатын-кызның роле, гомумән дөньяда вазифалардан гына тормый бит инде, һәм иратның роле. Нинди үлчәмнәр белән үлчәнә синең аның уенча? Нинди карашта бу хакта бу хатын-кыз һәм ир-ат? Тормыш яп-ябай төшенсә, без уны үзебез катмарландырабыз. Әйтәйек, кешенең дөньяга барлыкка килгән тәүге мәле сперматозоид менән яйцеклетканың кушылган вакытын гына алганда лайымы. Менә видеоһынан карап тораһың. Шул сперматозоид үтеп бара, берәүгә лә бәйләнмәй. Менә ир-егеттең асылы берәүгә лә бәйләнмәй, китеп бара үзенең юлыннан. Яйцеклетканан фолликула йөгереп сыга, хатын-кыз йөгереп сыгып эләктереп ала. Миңа тормышты дәвам итәргә кирәк, миңа яңа тереклек кирәк. Тормышта ла шулай. Әгәр дә хатын-кыз йөгереп сыгып шул моментында эләктереп алмаһаймы, ул ир-егеттең барып ишек шакып торуынан фәтуә юк, 3 көндән ул һәлак була. Тормышта ла шулай. Яп-ябай төшенсә, хатын-кыз кабул итмәһә, мин яңгыр ирләрнең әле гөрләтеп, күкрәтеп, бер үзләре яшәгәнен күргәнем юк. Әгәр дә әлеге лә баягы берәй хатын-кыз эләктереп алмаһа. Һәм гомумән тормышта ошо 250 миллион сперматозоид арасында касандыр һин барып эләккәнһең икән. Һин бул тормышка былай да еңеүсе булып килгәнһең. Һинең зарланырга хакың юк, иларга хакың юк. Исәпләп карале. Америка Кушма Штаттарында яшәгән халыктың исәбе шул тиклем күп түгел. Һин шуларның арасынан йырып килеп сыгып эләккәнһең һәм яшә рәхәтләнеп. Берәүне эләктергәнсең. Әйе. Һиңә генә бирелгән гомер күпме конкурентларың арасынан. Бу матурлыкны ничек тота, Светлана? Көч саламы? Тумыштан шулай булганда һаман шулай йөгерәме? Кәүдәм әниемдән гомер буе шулай матур кәүдәле, хатын-кыз кәүдәле булды һәм тормышка сат ябышып яшәп ятуымда, характерымда әниемдән. Әгәр дә ул авылда яшәмәгән булһа, авылда калмаган булһа, кала ерендә ул бик зур уңыштарга өлгәшкән булыр. Син усалма? Нык усал. Кайсы вакытта? Усаллыгым кемгә охшагандыр белмәйм. Әнием яшәгәндә усал булмаган, аны тормыш усаллыкка өйрәткән. 4 баланы. Кайсы ягыңны яратмыйсың үзеңнең? Ой, асыклыгымды, ошо илап ибәрә торган холкымды. Уф, үземдә бүген күпме әзерләнем, Светлана, илама, күрһәтмә, дошмандарды һөендермә. Якындарыңды көендермә. Синең дошманнар безнең тапшырды карамый. Зифа апай шундайҙарҙа ҡарай. Шул ҡәҙәрле матур аралашу булды. Кызғанышҡа ҡаршы җил тизлегендә узды. Әңгәмә генә түгел, ашыҡтан ашыҡ, йөрәктән йөрәккә менә нәҡ тапшырыуыбыҙҙың исеме-исеменә туры килә торған икәненә тагын бер исбат булды. Әкиәт килеп безгә бер кемдә ҡулға тоттороп китмәй. Мөғжизәләрне дә. Шуңа күрә үзебездән тора барысы да. Соҡландым да, яратып та ҡалдым. Светлана, сине бу тапшырыу ахырында әйтер идем. Тормошоңны матур яҡҡа үзгәрешләрен күреп, балаларыңа сөйөнөп, соҡланып, ижатыңны да артабан гөрләтеп, эшләгән, ниәтләгән эшләреңнең маҡсатларына ирешеп, бүгенгедәй шәшәкләр кебек балҡып йәшә дип саубуллашасым килә синең белән. Рәхмәт, Зифа апай. Хөрмәтле телевизор ҡараусыларыбыҙ, әйе, мөғжизәне дә, әкиәтне дә бер кем дә китереп бирмәй, бүләк итеп тә китмәй. Үзебез булдырабыз. Бәхетле булырға өйрәнеп кенә йәшәмик, сәбәпләр табыйк. Көн сайын бәхетле булыйк дип йәшик. Бүгенгә көн үтте, матур үтте. Рәхмәт сиңа, Светлана. Иртәгә бездә булсын. Күрешкәнгә кадәр.